Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, әлхәмдүлилләһилләзи һәдана лил имани вәл ислам, вә җәаләна мин уммәти Мухәммәдин алейһиссалату вәссәлам, вә фәддәлә яумәл җумуа аля саирил әйям, вәссалату вәссәламу аля расулихи вә хәбибихи Мухәммәдинилләзи бәлләгар рисалә вә әддәл әманә вә насаха лил уммә вә җаһәдә филлаһи хакка җиһадихи хәтта атаһул якыйн вә аля алихи вә асхабихилләзина аману бихи фәаззаруху вә насаруху вәттәбәу нуралләзи унзиля мәгәһ әл-Куръанәл кәрим фәналу сәгадәтә дөньяһум вә ухрахум вә кану минәл муттакин вә аля мән тәбиәһум биихсанин иля яумиддин. Вә әшһәду ән ла илаһә иллаллаһу вахдәһу ла шәрикә ләһ, вә әшһәду әннә Мухәммәдән абдуһу вә расулүһу саллаллаһу галәйһи вә сәлләм. Усыйкум ибадаллаһ, вә ияя әүвәлән битәкъваллаһ, фәттәкуһу вә атыйгуһ, инналлаһа мәгалләзинә иттәкау вәлләзинә һум мухсинун. Йа әйюһәлләзинә амәнү иттәкуллаһа хакка тукатиһ, вә лә тәмутунна илля вә антум муслимун, әмма бәгъд. Безне иманга һәм исламга һидаят кылган, безнең калебләребезне, йөрәкләребезне иман нуры белән нурландырып, безне ислам нигъмәте белән нигъмәтләндергән, безне ислам әһелләреннән, мөселманнардан кылган һәм Хак Хәбибе илчесе, Расуле, Пәйгамбәребез Мухәммәд Мостафа салләллаһу тәгалә алейһи вә сәлләм хәзрәтләренең мөбарәк өммәтләреннән кылган һәм җомга көнен башка атна көннәренә карата фазыйләтле, өстен, дәрәҗәле, сәваплы кылган Раббыбыз Аллаһга хәмду сәналарыбыз, һәр күркәм мактау-олуглауларыбыз булсын. Аллаһ Тәгалә каршында пәйгамбәрлек вазыйфасын, нубуват, рисаләтне үтәгән, олы дин аманәтен тапшырган. Аллаһның динен тапшырган вакытта бер хәрефне өстәмәгән дә киметмәгән, азайтмаган, яшермәгән, Аллаһ риза булган хәлдә бу вазифаны үтәгән, бу аманәткә ия булып тапшырган. Һәм өммәтенең дөньяда-ахирәттә бәхетле, сәгадәтле булулары өчен сәбәп булыр ди үгет-нәсыйхәттә булган. Һәм Аллаһның сүзе, Кәлимәтуллаһи һиял-улья, өстен булсын өчен, чын көрәшүләр белән көрәшкән, аңа үлем ирешкәнгә кадәр. Сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд Мостафа салләллаһу алейһи вә сәлләм хәзрәтләренә, кайсы безнең калебләребезнең табибе, табибул кулуб, яралы, җәрәхәтле йөрәкләребезнең дәвалаучысы, рухларыбызның, җаннарыбызның сөенече, киңәнече, шатлыгы, куанычы, күзләребезнең нуры, башларыбызның таҗы, кыямәт көнендә олы шәфәгатьчебез, барча аләмнәргә рәхмәт һәм нур буларак җибәрелгән зат, Аллаһның хак хәбибе илчесе Расуле, сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд Мостафа салләллаһу тәгалә алейһи вә сәлләм хәзрәтләренә хәер дуа сәламләребез Өммәтең дигән күңелләребездән, калебләребездән, күкрәк түрләребездән туктаусыз салавати шәрифәләребез, сәламләребез ирешсен. Шулай ук аңа иман китергән, аңа ярдәм иткән, аны куәтләгән, беркеткән, авыр һәм җиңел сәгатьләрдә аның белән бергә булган һәм аңа Раббысы тарафыннан якты нур булып иңдерелгән Коръәнгә ияргән, Аллаһның кушканын үтәп тыйганыннан тыелган, тәкъва булып, Аллаһга дуст яшәгән һәм шуның сәбәпле дөнья-ахирәтнең бәхет-сәгадәтенә ирешкән сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд Мостафа салләллаһу тәгалә алейһи вә сәлләм хәзрәтләренең әһле бәйтларына, өй әһелләренә, Асхабул кирам хәзрәтләренә, барча хөрмәтле сахабаларына һәм ихсан белән һәртөрле изгелектә кыямәт көненә кадәр аларга ияргән бәндәләргә дә хәер-дуа сәламләребез, иң изге теләкләребез ирешсен. Шәһадәт, гуаһлык, таныклык кылам, Аллаһдан башка илаһ юк, мәгъбуд бил-хак юк, җирдә дә, күктә дә, җир белән күк арасында ибадәткә хаклы зат юк, Ул Раббыбыз бар, Ул Раббыбыз бер, Анын шәрике, тиңдәше, охшашы, мисалы юк. Һәм шаһадәт, гуаһлык, таныклык кылам, тәхкыйк, чынлыкта, дөреслектә, Мухәммәд салләллаһу аләйһи вә сәлләм хәзрәтләре, ул Аллаһнын колы, бәндәсе, расуле, илчесе, пәйгамбәре икәнлегенә. И Аллаһның коллары, әүвәлән үземне һәм сезне тәкъвалык белән васыять кыламын. Аллаһга тәкъва булыгыз, итаать кылыгыз, буйсыныгыз. Дөреслектә Аллаһы Тәгалә үзенә тәкъвалык кылучылар һәм ихсан, изгелек итүчеләр белән бергәдер. Һәм Китабы Коръән Азыймда шуны безгә боера. Аны без зикр кылдык, укыдык Лисан Коръәнендә, Лисан Коръән телендә, Лисанул Коръән. Һәм Раббыбыз әйтә, И иман китергән бәндәләр! Аның тәрҗемәсе, эчтәлеге, тәфсире. И иман китергән бәндәләр! Аллаһ Тәгалә бу нида белән, бу мөрәҗәгать белән, бу хитап белән иманлы булуыбызга шәһадәт, гуаһлык, таныклык кыла. Һәм бу нида, бу мөрәҗәгать, бу хитаптан соң бер боерыгы, фәрманы, әмере я тыюы, нәһисе була. Аллаһ Тәгалә бу аяти кәримәдә әйтә, Иттакуллаһа хакка тукатихи. Аллаһ Раббыгызга чын тәкъвалык кылу белән тәкъвалык кылыгыз. Һәм үлә күрмәгез, җан бирә күрмәгез, мөселман булмыйча. Али радыяллаһу анһу хәзрәтләре тәкъвалыкны шулай аңлаткан, Кәррәмәллаһу вәҗәһу, хуләфа рашидин әл-мәһдиин, Аллаһның һидаятендә тугрылыклы халифәләренең дүртенчесе. Ул әйтә, Тәкъва һиял хауфу минәл җәлил, тәкъва, тәкъвалык, ул олы, бөек булган Аллаһдан курку. Вәл-амәлү битәнзил, Аллаһ Тәгалә иңдергән нәрсә белән, Аллаһның мөбарәк китабы белән Коръән Кәрим белән гамәл кылу. Вәр-рида бил-калил, азга риза булу. Вә истиъдаду лияумир-рахил, рихләт көненә, күченү көненә, үлемгә хәзер булу. Һәм мөселман булып үлү ул да Аллаһның нигъмәте. Кадый Бәйдави хәзрәтләренең тәфсирләрендә бу сүзне без таптык һәм Иткан тәфсирендә Али радыаллаһу анһуның бу сүзләре. Ул әйтә, Тәмаму нигъмәти әл-мауту аләл-ислам. Нигъмәтләрнең тәмам, төгәл, тулы, камил булуы ул исламда үлү. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә боера, монда нун тәэкид бар, беркетә торган, ягъни бу әмерне куәтли торган сүзләр. Вә лә тамутунна, вә лә тамутунна илля вә антум муслимун. Үлә күрмәгез, һич тә, дөньядан китә күрмәгез, җан бирә күрмәгез, мөселман булмыйнча. Мөселман булып үлү, Аллаһның гүзәл колы, сөекле пәйгамбәребез алейһиссәламнең лаеклы өммәте булып дөньядан китү, ул бөек нигъмәт. Аллаһ Тәгалә бу нигъмәтләрдән безне мәхрүм итмәсен. Әмеренә, фәрманына муафик хәлдә, туры килгән хәлдә Аллаһ Тәгалә бу дөньядан китүебезне, рихләт кылуыбызны, җан тәслим кылуыбызны, кальби сәлим, ширектән, көфердән, нифактан, әхлаксызлыктан, гөнаһ керләреннән пакь, саф булган калеб белән, камил акыл белән, сәламәт акыл белән һәм камил ибадәт белән сөекле пәйгамбәребезнең лаеклы өммәте буларак җөмләбезгә, кардәшләр буларак җөмләбезгә Раббыбыз нәсыйп итсен. Дин мөбиндә булган мөбар азиз кардәшләрем, бүген безнеке яумул җумуа, җомга көне. Сәйдул әйям, ана атна көннәрнең хуҗасы. Сафар аеның 21 көне, 1439 һиҗри ел, сөекле пәйгамбәребезнең һиҗрәтеннән санасак, 1439 нчы һиҗри ел. Аллаһ Раббыбыз бу көннәрне безгә, сезгә һәм бөтен иман, ислам әһелләренә мубарәк әйләсен. Ике атна арасында гөнаһларыбызга, ике атна арасында булган гөнаһларыбызга бу ибадәтләр һәм өстәмә өч көнне гөнаһларыбызга бу ибадәтләр кәффарәт булсын. Шуларны бетерә торган булсын бу ибадәтләр. Һәм калебләребезне сафландырып, тәсфиятул кальб, тәзкиятун нәфс, нәфсләребезне пакълап, тәрбияту рух, рух җаннарыбызны кайсы бер вакыт килеп үлем фирештәсе алыр, тәрбия кылып, Калебебезне сөекле пәйгамбәребез Мухаммед салләллаһу алейһи вә сәлләмнең гүзәл әхлак сыйфатлары белән зиннәтләвебезне, бизәвебезне, гүзәлләштерүебезне, матурлык халенә җиткүебезне муяссәр әйләсен. Һәм бу ибадәтнең сер-хикмәт нәтиҗәләренә дә Раббыбыз безне ирештерсен. Дин мобинда булган азиз кардәшләр, сезнең игътибарыгызга бүген сөекле пәйгамбәребез Мухаммед алейһиссәламнең бер хадис шәрифен тәкъдим итәбез. Аллаһ Раббыбызның илчесе безгә үрнәк 33 нче сүрәнең 21 нче аят-и кәримәсендә Раббыбыз Аллаһ шуны ифадә кыла, Әстәгыйзу билләһ, Вә ләкад кәнә ләкум фи расулиллаһи усватун хасана. Тәхкыйк, дөреслектә, сезнең өчен Аллаһның Расуле Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләмдә күркәм, матур, гүзәл, үрнәк, нәмүнә, күчергеч һәм мисал бар. Сөекле пәйгамбәребезнең сүзләренә карыйк, аның хадис шәрифенә. Ан Әби Һурайрата радыяллаһу анһу кал. Анна мраатан сәүдә كانت تقوم المسجد أو شابا ففقدها أو فقده رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأل عنها أو عنه فقالوا مات قال أفلا كنتم آذنتموني به فكأنهم صغروا أمرها أو أمره فقال دلني على قبره فدلوه فصلى عليه ثم قال إن هذه القبور مملوءة ظلمة على أهلها وإن الله تعالى ينورها لهم بصلاة عليهم متفق عليه Бу хадис шәрифнең рависе, риваять итүчесе Абу Һурайра радыяллаһу анһу хәзрәтләре. Ул әйтә, аның риваятенә күрә, кара төсле, кара тәнле бер хатын, я кара тәнле, кара бер төсле бер яшь, Мәсҗиду Нәбәвине сөекле пәйгамбәребезнең мәгълүм булганча һиҗрәттән соң мәсҗид төзеде. Ул мәсҗиднең исеме Мәсҗиду Нәбәви, пәйгамбәр мәсҗиде. Менә шул Мәсҗиду Нәбәвине себерә иде, фәрраш иде, себерүче, ештыручы, уборщик, уборщица дигән урыс телендә. Бер вакыт, бер ара Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям ул хатынны я ул яшьне күрмичә аның кая булуын сорады. Фәсәәлә анха ау анху. Фәкалу мат, сахабалар әйттеләр, үлде. Үлде әйттеләр. Хәзрәти Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам әйтә, кал, әфәлә кунтум азантумуни бих? Миңа хәбәр бирсә идегез, ни булыр иде соң? Сахабалар ул хатыны я ул яшьле, ягъни әһәмиятсынмынча, ягъни бик әһәмиятсынмынча кечкенә күреп, Кечек күреп, Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям сүзенә дәвам белән миңа аның каберен, каберен күрсәтегез, куш әйтте. Күрсәтегез миңа каберен. Һәм пәйгамбәребезгә ул кешенең я ул кара тәнле хатынның, я кара тәнле егетнең каберен күрсәттеләр. Һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям анын анарга җаназа намазын кылганнан соң килеп барсы да кабере каршысында җаназа намазын укыды, салатул җаназа. Һәм әйтте: Бу каберләр анда ятулар ятканнар өчен, ятучылар өчен куры караңгылыктыр. Өсләрендә укыган Намазым сәбәпле, Аллаһ Тәгалә аларның каберләрен нурландырадыр. Юнаввируха, менә шул каберне. Инналлаһа ва инналлаһа Тәгалә, дөреслектә Аллаһ Тәгалә юнаввируха, нурландырадыр аны ул каберне. Ләһум алар өчен бисалати алейхим, минем намазым белән, аларга укыган, укый торган намазым белән аларның каберләре нур белән тутыра дигән. Бу хадис шәрифне Имам Бухари хәзрәтләре Салат китабында Җәнаиз китабында, Имам Муслим хәзрәтләре Җәнаиз китабында, аерым баксак, Абу Дауд хәзрәтләре Җәнаиз китабында, Ибну Маҗа хәзрәтләре Җәнаиз китабында риваять итәләр. Рахмәтуллаһи алейһим әҗмәин. Шушы бөек алимларыбызга Аллаһның рәхмәтләрен Раббыбыз насыйп итсен һәм шафаатларын күрергә җөмләбезгә муяссәр әйләсен. Бу хадисның рависе Абу Һурайра радыяллаһу анһу исемле сахаба. Мусульман булудан элек исеме иде Абдушамс, ягъни кояш бәндәсе, кояш колы, кояшка ибадәт кылучы мәгънәне ифадә кыла. Һәм мусульман булганнан соң Абдуррахман исемен алды. Бер көн, ягъни пәйгамбәребез алейхиссалату вассаламның янына килгәндә, ягъни киеме эчендә мәче чагаларын саклап калган иде. Һәм пәйгамбәребез алейхиссалату вассаламны шуны, шуны күргәч, Абу Һурайра, син мәчекайларның әтисе дигән. Ты отец кошечек дип. Менә үз асыл исеме онытылды һәм шул пәйгамбәребез анарга мөрәҗәгать иткән, өндәшкән ләкаб белән, кушамат белән бөтен ислам тарихында, кешелек дөньясында һәм хадис җыентыкларында мәшһүр зат. Абу Һурайра хәзрәтләре һиҗрәтнең 7 елында ислам белән мөшәррәф булды, ягъни исламны кабул итте. Пәйгамбәребезнең Мәсҗидүн Нәбәвидә аның янында бар иде Асхабу Суффа сахабалары 70 ярлы сахабалар. Пәйгамбәребезнең дәресендә, тәрбиясендә үскән, йитешкән сахабалар. Менә ул шулар арасында иде. Ягъни кичә көндез пәйгамбәребез алейхиссалату вассаламнан аерылмый иде. Аның хадис анардан ишеткән шәръи мәсьәләләрне, хаҗи шәрифләрне ятлый иде. Һәм анардан 5374 5374 хадис риваять ителде. Һәм Абу Һурайрадан 800 дән артык, 800 дән артык сахаба һәм табиин хадисларны риваять иттеләр. 800 асхабул кирам һәм табиин хәзрәтләре радияллаһу анһу әҗмаин бу хадисларны риваять иттеләр. Хәзрәте Умәрнең хилафәтендә качан хәзрәте Умәр, Абу Бакр радияллаһу анһу, аннан хәзрәте Умәр радияллаһу анһу халиф булды. Ягъни аның хилафәтендә бер вакыт, бер мөддәт, бер срок Бахрайн вәлисе булды, губернаторым Бахрейн иде. Соңыннан да һичбер идарә хакимият вазифаларын кабул итмичә, Мәдинә Мунавварада яшәде. Һиҗрәтнең 59 елында Мәдинә шәһәрендә 78 яшендә икән, Аллаһның рәхмәтенә кавышты. Радыяллаһу ан, Раббыбыз шушы мубарәк заттан разый булсын, шушы изгеләр белән безне бергә кылсын. Хадис шәрифне ул риваять итә. Әле бу хадисны ничек аңларга? Ягъни шарх дигән хадисның аңлатмасын бөек алимлар бирәләр. Мәсәлән, Ибн Хаҗар Аскалани хәзрәтләре, Имам Навави хәзрәтләре шуларга охшаган. Менә ул хадисның шархы. Коръәннең ачыкламасы тәфсир, хадисның аңлатмасы шарх була. Ачыклау, изах, бәян дигән. Бик матур, бик күркәм, бик гүзәл әти-әниләребезнең сүзе бар. Һәр төнне Кадер кичәсе дип бел, һәр килгәнне Хизр алейһиссәлам дип бир. Ягъни кемне дә кечек, кечкенә санамаска, һәр кешегә хөрмәт белән карарга Васият кылган бу әти-әниләребезнең сүзләре васият булып калган. Кешегә кеше булганы өчен хак хөрмәт бирергә куша. Чөнки кешеләр үз-үзеннән хөкем бирсәләр, күп вакыт ялгышалар. Һәм югарыдагы хадис шәриф кә карасак, асхабул кирам менә шулай шушы кара хатынга я кара тәнне егеткә карап та ялгышуын аңлата, фәсәгаруха дип Абу Һурайра хәзрәтләренең ифадәсенә буенча. Менә хадисыбызда кайсы кеше хакында сүз бура? Ул имра сауда, темнокожая женщина дигән. Кара тәнле хатын. Умму Михҗан а исеме белән безгә мәшһүр. Башка риваятләргә бер яшь кеше дип, молодой человек, шаб дип риваять ителә. Аны анарга ни өчен әһәмият бирмәделәр? Ну, кечкенә сындылар. Чөнки төсе, цвет кара тәнле иде, кара төсле иде. Соңыннан кылган эшләре сәбәпле фәрраш, уборщик подметает. Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам анарга әһәмият, игътибар биреп, кеше икәнлеген күрсәтә. Һәм дә сөекле пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам анарга барып җеназа намазын укый каберендә. Ягъни әһәмият бирә. Һәм бигрәк тә бу хадисны риваять бу хадисның эчендә булган бәшәрәтләр, рисаләтләр, э, васиятләр, ягъни идарәчеләргә, ягъни түрәләргә, хуҗаларга, рәһбәрләргә, мөдирләргә, бернинди булса муассаса, оешма, тәшкилат, җәмгыятьнең башлыкларына юнәлә. Ничек пәйгамбәребез алейһиссалам кылган кебек, ягъни әһәмият бирергә кирәк. Һәм аларның мәшәкатьләре белән шөгыльләнергә кирәк. Аларның дәртләре белән дәртләнергә кирәк. Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам хәзрәтләре кабер хакында ни әйтә? Шуны да уйларга кирәк. Чөнки тормышыбызның кайбер көннәрендә, мәсәлән, отключение электричества бар. Ул безнең җаныбызга авыр була. Кеше я э, лампа, я фонарьны кабыза һәм рахатсыз була. Чөнки яктылыкка омтыла, яктылыкны тели, утны, нурны тели. Ул бит кайбер сәгатькә. Ә менә пәйгамбәребезнең әйткән сүзе, безнең бит иртәгәсе яши торган өебез, дом, в котором мы будем жить, ул бит кабер. Коттедж да түгел, вилла да түгел, хрущевка да түгел. Ул нәрсә? Ул кабер, ул безнең йортыбыз булыр. Анда куры, куе караңгылык булыр. Кромешная тьма дип, дип әйтсәк дә дөрес була. Менә шул караңгы кабергә безне килеп яткызырлар. Менә кыш якынайганда кеше бит кышка әзерләнә, әйтә бит, ну кыш бу ел ике атна гына булыр, я бер ай булыр. Юк, әзерләнә кышка. Ә менә бу дөньядан соң үлем бит ул имтихан. Кабердә булган хәлләр бу имтихан. Аны бит каршы алырга кирәк, анарга әзерләнергә кирәк. Әгәр дә кеше әзерләнсә, үлемне табигый, естественный итеп күреп кабул итәр. Шуның өчен бездә, безнең динебездә шундый тәрбия ысулы бар, метод воспитания, тәфәккурул мәут, үлемне искә төшерү. Сөекле пәйгамбәребез әйтә, Әксиру зикри һазимил ләззат, дөнья ләззәтләрен җимерә торган нәрсәне, үлемне искә төшерегез. Ва исти'даду лияумир рахил, хәзрәти Али әйтә, тәкъвалык ни була? Рихләт көненә, күченү көненә, үлем көненә әзерләнү. Һәм пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам, ягъни хәзерләнергә кирәк. Һәм бу хадиста пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам намаз укыды. Ягъни җеназа намазын кылды. Ягъни Кешене күмгәннән соң, сахабалар бит җеназа укыдылар, ләкин пәйгамбәребез алейһиссалату барды да шул кешенең кабере каршысында басып, салатул җаназа, җеназа намазын укыды. Имам Бухарида, Муслимда, Абу Даудта, Ибн Мәҗәдә бу хадис шәрифләр риваять ителә, муттафакун алейх. Ягъни җеназа намазы укыганнан соң ниндидер кешенең кабере башына барып такрар, кабат итеп повторно җеназа намазы укыламы? Бу хакта бу мәсьәлә ихтилафлы алимлар арасында, надан кешеләр арасында түгел, алимлар арасында. Менә кыскача гына шуны әйтергә телим. Имам Шафии хәзрәтләре, Әхмәд ибн Ханбал хәзрәтләренә күрә тәкрар укыла. Ләкин имам Абу Ханифа хәзрәтләре, имам Малик хәзрәтләре, радыяллаһу анһум әҗмаин, барчасына Раббыбыз риза булсын, аларга күрә җаназа намазы бер тапкыр гына укыла, артык укылмый. Һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең кылуына килсәк, ни өчен пәйгамбәребез намазны кылды? Ягъни аның намазының бер хаслияте, бер особенность. Ул намаз укыса, шул намаз сәбәбе кабер җәннәт бакчасына әйләнеп нур белән тула иде. Бу бер. Икенче Расул Акрам саллаллаһу алейһи вәсәлләм кемгә җеназаны укый икән, ул кеше җәннәткә эләгә. Менә башкаларда андый хаслият юк. Таких особенностей больше ни у кого нет. Егана, ялгыз, бер. Рахмәту лил аләмин, барча әләмнәргә рахмәт итеп ебәрелгән зат пәйгамбәребез алейһиссалату. Әүвалин ахарин, элек һәм соңыннан булган кешеләрнең сәйиде, хуҗасы, юлбашчысы. Инсан камил. Аллаһның бер ни'мәте, ни'мәтуллаһил узма, сөекле пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам. Менә бу хадистан без әле нәрсә өйрәндек? Аның өммәте без. Аллаһ Тәгалә безне хөрмәт итте. Иваново өлкәсендә караңгы авылда дуңгыз китә торган көтүчеләр түгел без. Без Мухаммед алейһиссәламның өммәте. Безгә нәрсә аңларга кирәк? Бу пәйгамбәребезнең мубарак лисаннары белән, лисану шәрифләре белән сөйләгән сүзләр. Нәрсә өйрәнергә? Иң беренче, һичкемне кечкенә күрмәскә. Һәр кешегә хак бирергә, бәя бирергә, һәр кешене кадерләргә кирәк. Бер, кара кеше. Кечкенә сындылар. Пәйгамбәребез кадерләде, хакын бирде ул кешенең. Икенче, Әгәр арабызда бер кеше бар икән, дустыбыз, танышыбыз югалды, аны сорарга, кай ул? Аның хәле белән хәлләнергә. Аның тормышы ничек, проблемалары, мәшәкатьләре, бәлки чирләрде, бәлки дөньядан китте. Пәйгамбәребез өйрәтә өммәтенә, без ничек тиеш яшәргә? Ягъни индивидуалист булмаска, ялгыз, без бит бер өммәт. Сөекле пәйгамбәребез өммәтен кайгырта иде, ихтимам итә иде. Без дә шундый булырга тиешле. Әгәр дә без аның өммәте, әгәр дә шафаатына омтылабыз. Иншалла бу өмет һәрберебезнең калебендә бар дип ышанабыз. Ягъни өченче нәрсә салихин, Аллаһның изге куллары. Җеназа намазын ул кешеләрдән укытырга кирәк. Ягъни җеназаны җеназага чакырырга кирәк шул кешене, кем Аллаһга кальбән ва рухан якын, кем Аллаһга итаат кыла, буйсына, теленнән, кулыннан, күзеннән нур, бәрәкәт, һидаят, ни'мәт, мәхәббәт килә. Шул була Хак Тәгаләнең дуслары. Аллаһ Тәгалә әйтә, Әлә иннә әүлия Аллаһи ла хауфун алейхим ва ла хум яхзанун, әлләзина аману ва кану яттакун. Белегез, аңлы күрегез, Аллаһның дусларына курку юк һәм хәсрәт көю юк. Алар кемләр? Алар, аларның нинди сыйфатлары? Әлләзина аману ва кану яттакун. Алар иман китереп тә тәкъвалык кылучылар булдылар. Ягъни Аллаһның дуслары тарафыннан тырышырга кирәк, безнеңчә әйткәндә, җеназа намазларын укытырга. Шуның өчен пәйгамбәребез үзе барып укыды. Дүртенче, мәсҗидне тәнзиф кылу, паклау кирәк. Мәсҗидебезне кирәк пакларга. Мәсҗидкә йөрибез икән, мәсҗидебезне кирәк арулыкта тотарга. Ул һәрберебезнең вазифасы. Һәм шул мәсҗидне арулатучыларны, паклаучылар Аллаһ каршында күрәбезме нинди дәрәҗәдә? То есть какую степень имеют те, кто чист, очищают, занимается убранством дома Аллаха. Менә бу кара хатын мәсҗидне яшь, мәсҗидне себерә иде, арулата иде, паклый иде. Бәлки шуның белән Аллаһ каршында шундый дәрәҗәгә иреште. Бәлки шул сәбәпле пәйгамбәребезнең нурлы, пак, мубарак, бөтен өммәтен эченә сыйдырган калебендә бу кеше урын тапты. Без дә аның калебендә урын табыйк. Сахабалар бит иде. Һәм хәзрәти пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам Пәйгамбәребез алейхиссалату вассаламнан шафаатына кирәк омтылырга. Аның шафаатына лаеклы булган эшләр белән кирәк шөгыльләнергә. Аллаһ Тәгалә бу көнебезне безгә дә, миңа да, сезгә дә, өммәтебезгә дә мубарак итсен. Аллаһ Тәгалә иманнан, тәкъвалыктан, сөекле пәйгамбәребез шушы мубарак урынна, юлларыннан, сахабай кирамнарның юлларыннан, шуларга ихсан белән йөрүчеләрнең юлларыннан Раббыбыз безнең милләтебезне, өммәтебезне аермасын. Без яши торган нурлы Казан шәһәренә, шәһри Казанга, мубарак Татарстан җөмһүриятенә, азиз ватаныбызга, бөтен өммәтебезгә иминлек, тынычлык, мәгърифәт, нур, хикмәт, һидаят, кардәшлек, иттифак, иттихад нигъмәтләрен насыйп итсен. Ва акулю каули һаза ва астагфируллаһ ли ва лакум. إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة ما يطيع الله تعالى ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم انصر من نصر الإسلام وأيد من أيد الدين أمين أيتيك اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم ارحمنا لجم اللهم ارحم لجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم رحمة عامة يا مؤلف القلوب ألف بين قلوبنا وأصل ذات بيننا إقالبلرني өлфәтләндерә торган Раббыбыз Аллаһ син Раббыбыз Калебләребезне өлфәтләндер, тәэлиф нигъмәтләрен насыйп ит. Һәм араларыбызны ислах төзек кыл. Раббәнә зиднә илмән вә фәһмән вәлхикне биссалихин. Я Рабби, гыйлемебезне арттыр. Зиһенебез, зиһен, зиһен аңыбызны киңәйт һәм безне изгеләр белән бергә тоташтыр. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил азим ва нафа'на ва иякум бил аяти ва зикрил хаким. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء. Шул сүземне әйтеп, үзем өчен, сезнең өчен Алладан ярлыкавын сорыймын. Сез дә Раббыбыздан мәгъфирәтләрен, рәхмәтләрен үтенегез. Чөнки ул гөнаһларны кирүчерүче Гафур, мәрхәмәт, шәфкать иясе, Рахман, Рахим. Дуа кылган кешенең дуасын кабул итә. Иннәһу алимун бидатис судур, кешенең калебендә нечкә серләргә кадәр хәбәрдар булган Раббыбыз. Ва акыймус саләһ, рахимакумуллаһ. Җома намазын торгызыйк, икамәт әйтелсен. Аллаһның рәхмәте сезнең үзәрегезгә ирешсен. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ, әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ. Әшһәду анна Мухаммадан расулуллаһ.